Роботлар сумосы, ирекле модельләштерү һәм башкалар. Робототехника ярышларында катнашучыларга биш төрле конкурс үтәргә туры килде. Одна удалена. Мы создаем роботов, которые выполняют и действуют по какой-то определенной, созданной, опять-таки, э, учащимися э, или нами совместно, какие-то определенные задачи, э, действия. И по этой созданной программе робот работает, выполняет свою задачу. Кайберәүләре Лего робототехника белән яңа уку елы башыннан шөгыльләнә башлаганнар. Алар арасында Руслан Большов. Вот с этой точки его берет манипулятор. Вот берет. Перетаскивает сюда. Ә менә Булат Дәүләтшин беренче мәктәп укучысы, техниканы модельләштерү белән ике ел шөгыльләнә. Ул район ярышларының призеры. Сегодня я пришел э, с роботом э, на соревнования сумо. В сумо э, требуется сделать робота с двумя датчиками. Вот первый датчик. Он видит противника и атакует. А второй датчик находится снизу. Он в случае, если мой робот выйдет за черную полоску, выведет его обратно. Так как если он выйдет, то считается то, что проиграл. Район үзәгенең ике мәктәбе, Колай мәктәбе һәм балалар иҗат йортына йөрүчеләр барлык максатларны да үтәделәр. Район ярышлары призерлары диплом һәм бүләкләр алды.